Менә второй ряд була. Әнә сезнең урыннар ахырсы. Ничә кеше? Дүртәү. Әйдәгез, әйдәгез, әйдәгез. Әкрен генә, әкрен генә. Исәнмесез, Казан дуслар. Исәнмесез, исәнмесез, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле казанлылар. Менә сезгә үзебезнең, баягы да әйткәнчә, быел да инде исән булгач, үзебезнең алтынчы гасырыбызны алып килдек сезгә дөнья күрсәтергә дип. Аңлавыгызча, җырны Аллага шөкер дигән җыр белән башлап җибәрдек. Аллага шөкер дигәннән Аллага шөкер, соңгы вакытта халкыбызның акылы, милләтчелеге үсә бара, татар татарлыгын итә бара. Менә инде, әлбәттә, бу безнең җырларда да, шигырьләрдә дә чагыла башлады соңгы елларда. Дини сүзләргә язылган җырлар беренче тапкыр, минем уйлавымча, башкарды яшь җырчыбыз Муса Маликов, ул Әссәламәгаләйкүм дип башланды. Аннан соң Салифә Рангулова яңа җыр отып, өйрәнеп сезгә ишеттерде, анысы инде Сөбханалла дип атала иде. Менә дөрес булса, Хандра апа Тимергалиева яңа җыр өйрәнеп ята ди, анысы Әстәгафирулла дип атала дип атый. Менә безнеке Аллага шөкер дигән. Бәлки, кем белә, көзгә берәр композитор яисә берәр шагыйрь Аллаһу акбәр дигән җыр да уйлап чыгарыр дип торабыз инде. Эш анда түгел, дуслар, эш шунда ки, сезгә бүген үзебезнең Бик күп яңа җырларыбызны алып килдек. Әлбәттә, ул җырларны без сезгә иске җырларыбыз белән чиратлаштырып ишеттереп барырбыз дип килдек. Хәзер сезгә яңа җыр, шулай да сезгә инде ишетелгән җырларның берсе. Җырның хуҗасы популяр композитор һәм җырчы Зөфәр Хәйретдинов, сүзләрен язган Мансур Шигапов, Сагыныр өчен. Зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, дуслар. Хәзер сезгә шулай ук сезгә былтыр җырлаган җырларыбыз инде өр-яңа дип атаган җырларыбыз, бу инде әлбәттә иске җырлар дип атарга кирәк. Бик үк искереп бетмәгән җырларны инде әлбәттә шулай ук сез һәм без яраткан җырларны яңадан программага алдык. Чөнки гел генә бөтен җырлар алмаштырып бетерү дөрес түгел. Хәзер сезгә Сиждәр Мортазинның Мин яратып һәм сез яратып тыңлаган, мин яратып башкарган җырларның берсе, Индира шигыренә оптимистик рухта язылган җыр дип йөртәбез без бу җырны. Санама син кәкүк көннәремне дигән. Мортазин. Фирзә түгел, абыйсы. Бу Бу алкышларны сиңа. Зур рәхмәт, зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт, дуслар. Бүген инде дустымның тагын берничә җыры яңгырар. Бу юлы инде без, әлбәттә, яңа җырларның бу юлы башкармаска булдык. Чөнки ул үзе дә бик уңышлы эшли. Башта үзем җырлыйм әле, ди. Шуңа күрә инде, әлбәттә, аның җырларын көзгә таба ишетерсез. Хәзер сезгә тагын да бер яңа җыр, яңа җыр. Ләкин бу җырны җырлый башлагач, әйтәсе берничә сүз бар. Чөнки бу җыр беренче тапкыр башкарыла, шушындый кешеләр өчен. Безнең бит инде күп җырлар бар, әнкәйнең догалары, әни су буеннан әнкәй кайтып килә, әнкәйләр турында күп җырлар. Менә бу юлы әнкәйләр турында җыр тәгаенләнгән, әнкәйләргә тәгаенләнгән җыр алмадык. Чөнки бер җыр бар, шул җыр җитәр дип уйладык. Бу җыр хөрмәтле әбиләргә багышланган. Чөнки бу әбиләр дә бит ул кемнеңдер әнисе, шулай бит? Ә бәлки кечкенәләр аны әби дип беләдер инде, ул әнисенең әнисе икәнен бәлки белми. Менә инде шушы хөрмәтле әбиләргә, менә анда утыра берәү әби, ап-ак яулык бәйләгән, матур иттереп, ә тегендә берәү яулыкларын чишеп җибәргән бер әби утыра матур иттереп. Әлбәттә, мин чыннан да әбиләр һәм бәбиләрне нык хөрмәт итәм, нык яратам. Хәзер сезгә Бу җырны барыгыз да яратырсыз, сүзләренә игътибар итсәгез һәм күңелегезгә хуш килер дип уйлыйм, чөнки еш кайтмыйбыз. Бу җыр бик кызыклы җыр, бер генә кыскача гына темасын әйтеп китәм. Авылдан шәһәргә кыш чыгарга килгән әбиләр турында язылган җыр бу. Әлбәттә, бу бик тә авыр проблемаларның берсе. Без, әлбәттә, бик, бик сирәк кайтабыз авылга, бик сирәк кайтабыз. Кайтсак та инде, Күбрәк кайтабыз инде, бәрәңге алырга кайтабыз. Алырга түгел, алып китәргә. Шуннан инде кыш көне чакырабыз кунакка. Кунакка дип чакырганыбыз инде бала карарга чакыруыбыз. Шулай яшерен батырын түгел. Менә шушы түзем, шушы миһербанлы, ак күңелле әбиләргә, әниләргә багышланган җыр бу. Әнкәйнең догалары дигән җырны күп сорадылар, ләкин аны гел сораган саен җырлап торып булмый, чөнки ул нинди генә матур җыр булса да туйдыра. Шуңа күрә бу җырны менә шул җыр белән алмаштырдык. Ничек дип әйтә, бу әнкәйнең догалары турында, бу инде халык күңеленә кергән җырларның берсе әнкәйнең догалары. Мөслимгә кайткан да бер абзый безнең дус кеше Чаллыда кайтып миңа сөйли, Беләсеңме, синең теге җырың бит халык теленә кергән, ди, халык күңеленә, ничек димен. Менә, ди, бер бу булган хәл, чын хәл, 100, 100 процент белән ышандырып әйтәм. Бер күрше малае, ди, әнисенә җырлый икән бу җырны болай дип, ди, Жәлләмә, әнкәй, жәлләмә, бер стакан балыңны. Жәлләсәң миңа балыңны, Үзең кара малыңны, дип әйтә, ди. Шулай иттереп, куркытып, куркытып кына җырлый икән. Ярый, мин әйтәм, бу җыр халык күңеленә кергәч, анысы торып торсын һәм шушы җырны алдык. Игътибар итеп тыңлагыз, дуслар, Чаллы шәһәрендә яшәп ятучы композитор, талантлы композитор Ринат Гобәйдуллин музыкасы, сүзләрен язган Наилә Абдуллина, Күчмә кошлар. кысыла. Әти йөри һаман урамда. Әтиемне искә алып, әлдә ярый өстә тулып, онытылып киткән буранда. Әтиемне искә алып, әлдә ярый өстә тулып, онытылып киткән буранда. Яз килгәнен дүрт күзе белән көтеп ала җирсеп әбиләр. Күченә кошлар хәлләренә, авыллары ай читендә, ишеген безнең әниләр. Күченә кошлар хәлләренә, авыллары ай читендә, ишереген безнең әниләр. Ишереген безнең әниләр. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, дуслар. Бик зур рәхмәт. Малайга да, ой, рәхмәт, кызым, дип торам. Малай күргән булмагач, үзгә бар да кыз булып күренә. Хөрмәтле дуслар, сезгә инде тагын да чиратлаштырып ишеттереп барыйк дисәк, сезгә былтыр иң яңа дип әйткән җырларыбызның берсе инде әйтүемчә быел тагын иске җыр булып килә, ләкин бу иске җыр түгел, шулай да бу җыр бик тиз генә тамашачылар күңеленә бәреп кергән җырларның берсе. Чаллы шәһәрендә иҗат яшәп ятучы, иҗат итүче дустыбыз Расил Әхәтов дигән талантлы, өметле композиторыбызның җыры бу. Бер инде миһербанлылык турында сүз чыккач, бу җырны шуңа ялгап китәрбез. Әниләрдән кала, икенче миһербанлы һәм кирәкле кешеләр, ак халатлы шәфкать туташларына багышланган җыр. Расил Әхәтов музыкасы, Фәннүр Сафин шигыре Шәфкать туташына. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бу җырны бик яраттыгыз әле, барыгыз да врачлармы? Бик зур рәхмәт сезгә, дуслар. Зур рәхмәт. Хәзер сезгә тагын да бер яңа җыр. Бу яңа җырның хуҗасы, безнең алдыгызда басып уйнап торучы талантлы җегетебез, музыкантыбыз һәм театрыбызның үз композиторы Илдус Низамов. Яраталар. Әлбәттә, бүген аның чыгышын әле карарсыз, аңа тиклем бер җыры белән таныштырып торыйк. Өр-яңа җыр, Мәхәббәт чыпчыклары турында язылган җыр. Исеме дә бик лирик яктан әйтелгән. Өметсез димә, сөюле диген. Тулган гөл булмас микән, үстереп без сайрасак? Өметсез димә, сөюне йөрәгеңә ут салса. Тәүге мәхәббәт телдәшең, сандугачым гөл син. Моң түгәрәгеңә таянычым җыр син. Тәүге мәхәббәт телдәшең, сандугачым гөл син. Моң түгәрәгеңә таянычым җыр син. Сагышлар саргайтыр диеп, курыкмас димәс идем. Моң түгел, өзеләр, ышыксыз килмәс идем. Тәүге мәхәббәт телдәшем, сандугачым гөл син. Моң түгәрәгеңә таянычым җыр син. Тәүге мәхәббәт телдәшем, сандугачым гөл син. Моң түгәрәгеңә таянычым җыр син. Тыңласы күңел канаты, ишетсен аны ярым. Барлык сандугачлар кебек, гомерлек дустым барым. Тәүге мәхәббәт телдәшем, сандугачым гөл син. Моң түгәрәгеңә таянычым җыр син. Тәүге мәхәббәт телдәшем, сандугачым гөл син. Моң түгәрәгеңә таянычым җыр син. Моң түгәрәгеңә таянычым җыр. Гомер буе көнләшеп яшәдем шул артистлардан. Минем дә артист буласым килгән иде, ләкин Татарстан тарихында бер генә артист та баеп үлмәгән икән. Барысы да ачтан кырылып беткәннәр. Шуңа күрә сәүдәгә китәргә туры килде. Элек безне спекулянтлар дип атыйлар иде, хәзер инде бизнесмен, эшкуар ягъни мәсәлән. Ә шулай да бу сәнгатьләренә игътибарым калды. Мин үз вакытында биш ел буе музыка мәктәбендә белем алган идем. Шул биш ел буена ике нота, бер скрипичный шо өйрәндем. Шуннан соң экзаменга керттеләр мине. Мин шәп беләм бит инде, сузып торып җибәрдем, мин әйтәм, до, ре, мо, си, фе, соль. Укытучы әйтә, нәрсә, нәрсә ди? Һа, мин әйтәм, ошадым мин моңа. Эй, сибеп тә җибәрдем, мин әйтәм, до, фи, га, соль, си, бемоль. Нәрсә мыгырданасың анда, ахмак, ди, фиме, фамы, ди. Мин әйтәм, фо! Икеле куйды, собака. Мин дә каушап калмадым, тегенең Күзлеген йолкып алып аттым да, портапианосын сүтеп, утка яктым. Ә гомумән, бик шәп укыдым мин. Җиденчене бетергәндә, минем бары бер генә өчлем бар иде. Ул да булса математикадан. Калганнары икеле. Әле тагын да икелеләрне күбрәк алган булыр идем мин, фән җитмәде, фән! Менә шул җиденчене бетергәч, туп-туры кереп киттем инде мин директорның өенә. Унлы бетергәнгә аттестат алырга. Бирми карасын, суккан саен бишле куя теге. Аның каравы сарыклары белән тешләре исән калды. Минем аттестатны жуганда, Казларын гына суеп ашады. Менә шуннан соң кереп киттем инде мин опера-балетка. Ләкин анда мине озак тотмадылар. Теге Жизель белән Лебедина озероның аякларын сындыргач, куып чыгардылар. Соң каян белгән инде, мин гаепле минем янга. Баш юк минем, баш, хәтер җук. Биегән чакта тегеләрне чөеп торып җибәрәм дә тотарга онытам икән. Шуннан испытательный срок белән оркестрга куйдылар. Нишләп мине испытать итеп торырга инде, биш еллык белем бар бит минем. Теге таяк болгап торучысы әйтә, барабанга дөрес сукмыйсың, ди. Мин әйтәм, сугам, юк, сукмыйсың, сугам, сукмыйсың, сугам. И суктым да тегенең башына барабан белән. Әле дә мескен шул барабаннан чыга алмыйча җөри иде. Каян белгән мин аның шулай буласын? Боргы белән генә тондырасы калган шуңа. Менә шуннан киттем инде мин университетка туп-туры, жизненный, Колымага. Анда җиде җыл буе утырып укыдым. Шул вакыт эчендә өч тәңкә җыйган идем, Себердән кайтышлый бер банкка кереп тагын бер капчык сорап тордым. Нәрсә, банкта күп бит әле, белмәсләр аннан гына. Кем биреп тора инде ул банктан алган акчаны? Шул акчага Жигули алдым да туп-туры быжылдатып сәүдә институтының ректорының кабинетына килеп тә кердем. Әй, шатланды теге ректор мескен, әй шатланды. Шатланмаска, минем элекке директор булып чыкты ул. Энем җаным, укып кына зермә инде, пожалысты, мә кызыл диплом, дип миңа диплом биреп тә чыгарды. Менә хәзер инде сәүдәдә. Кибет ачтым. Минем кул астында хәзер алты доцент, бер уборщица, Ике Татарстанның атказанган мәдәният хәерчесе эшли. Әле беркөн ректор да килгән иде, эшкә ал дип. Әллә аласы инде шунда. Йөрсен әнә грузчик булып. Йә ит чабар. Тамагы да туяр, мескеннең. Ә нәрсә? Аны әйткән иде теге матматика укытучысы, энем укы, энем укы, җегерме тапкыр биш 50 меңең миллион була, дип. Шулай икән, җәмәгать. Ул апага әле кайтышлый гына дүрт нөлле бер акча биргән идем, мескен, теленнән калды. Хәзер сыйпый да көлә мине, сыйпый да җылмая, әллә рәхмәт әйтмәкче була инде. Ә нишләп безгә рәхмәт әйтергә, әйтмәскә? Мин көчле хәзер. И белемле, и культура да күп бездә. Тиямать. Без сакламыйча аларны кем сакласын? Хөкүмәткә кирәкләре бармыни аларның? Хөкүмәттә закон юк бит аларда. Ә бездә бар. Безнең закон үз кесәбездә. Менә монысы биштән тергәне. Менә монысы икенче йомарлам. Тиеп кенә карасыннар, артистлар, ученыйлар һәм карт-корыга. Иманнарын киям мин аларына. Менә шулай була ул. Әле Салаватка мондый чибәр кызлар чәчәк бирмәде. Мин чибәр булгач, бирәләр. Рәхмәт, сеңлем. Бик зур. Гомумән алганда, Салават, менә бу кыз да бик буйлы кеше, мин үзем дә буйлы бит, җәмәгать. Салават үзеннән буйлырак кешеләрне хәзер яратмый. Хәзер сокращение бит, хәзер кыскаларны җыя, әнә күреп тордың. Мин аннан бер башка калкуырак булгач, миңа авыргарак төшә инде. Менә хәзер, хөрмәтле дуслар, мин Салаватның яраткан музыкантларын сәхнәгә чакырам. Алар икесе дә җырлыйлар, икесе дә уйныйлар. Каршы алыгыз, дуслар, Илдус Низамов, Альфред Якшимбетов! Always. Рәхмәт, кадерле дуслар. Сез әле генә үзем язган Чаллы шагыйре Гали Нурнәбиев сүзләренә Яшьлек еллары дигән җырымны тыңлап уздыгыз. Сезнең игътибарыгызга тагы бер җырымны тәкъдим итәм. Нәби Дәүли сүзләренә Ана дигән җыр. Ничә тапкыр инде якты язлар килде, Ничә тапкыр тамды тамчылар. Юлларыңа бара, көннәрне саналар. Хәбәр көтәм һәрбер юлчыдан. Юлларыңа бара, көннәрне саналар. Хәбәр көтәм һәрбер юлчыдан. Тагын язлар җитә, әни аны көтә. Менә кайтыр диеп юана. Тәрәзәгә карап, чәчләре кара. Чәч толымнарыннан юл сала. Тәрәзәгә карап, чәчләре кара. Чәч толымнарыннан юл сала. Юлларыңа бара, көннәрне сана. Хәбәр көтәм һәрбер юлчыдан. Юлларыңа бара, көннәрне сана. Хәбәр көтәм һәрбер юлчыдан. Хәбәр көтәм һәрбер юлчыдан. Илдус Низамов. Кадерле дуслар, залда утырган барлык кеше дә бу җырны белми калмаска мөмкин түгел. Безнең якта бу авыл көе дип атала. Хәзер сезнең игътибарыгызга шушы көйгә берничә төрле үзгәртмәләр, ягъни русча әйткәндә инде попурри, тыңлап узарсыз. Күптән түгел безнең авылда чегәннәр булып узды. Алар шушы безнең авыл көен менә болай җырлыйлар. Без үскәндә үскән идек, Тал тамырлары кебек. Үсеп җиткәч, аерылыштык, Кош балалары кебек. Шундый булсын, безнең нечкә бүләк, Истанбул шундый булсын, үзең өчен. Татарларда шундый бөек җырчысы бар иде, Клавдия Ивановна Шульженко. Әйтәләр, ул да җырлаган ди бу җырны менә болайрак иттереп. Без үскәндә искән тау тамырлары кебек, Үсеп җиткәч аерылыштык кош балалары кебек. Үсеп җиткәч аерылыштык кош балалары кебек. Кошлар сайрый. Сайрый, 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 сайрый сандугачлар. Сайрый, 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 сайрый сандугачлар. Рәхмәт. Мәскәүдә бар иде шундый ансамбль, без яшьрәк чакны. Веселые ребята дип атала иде. Татарчага әйләндергәндә, опять-таки, шук малайлар була инде. Вот. Алар да җырлаган ди бу җырны менә болайрак иттереп. Үскәндә үскән идек, татымырлар кебек. Үсеп җиткәч аерылыштык, кош балалары кебек. Урманыбызда шундый булсын, безнең бишкә бүленеп. Дустымыз шундый булсын, үзеңне шүрләнеп. Без авыл чыккан чакта, дөнья хәлен белеп булмый, авылыбыз туганнар. Без авылга чыккан чакта, дөнья хәлен белеп булмый, авылыбыз туганнар. Күптән түгел, дөресрәге, узган ел чит илдә булырга туры килде, ерак чит илдә. Шунда күреп кайттым, бар бит әле анда теге озын чәчлеләр. Алар да җырлый икән бу җырны менә болайрак иттереп. Без үскәндә үскән идек, тау-тамырлары кебек. Үсеп җиткәч аерылыштык, кош балалары кебек. Алла булса шундый булсын, берсен бишкә бүләрлек. Дустың булса шундый булсын, үзең өчен бүләрлек. Бүләрлек. Хөрмәтле дуслар, без бу җырны инде бу бик авыр, бик зур көй. Бу бу җырны үз гомерендә бер генә кеше җырларга хакы бар да тулысынча дип уйлыйм. Ул да булса барыгызга да мәгълүм Илһам ага Шакиров. Инде бу агайга ни генә әйтсәң дә, Аз булыр төсле. Без инде бөтен театрыбызда бу кешегә табынабыз, бу кешене хөрмәт итәбез, яратабыз. Әлбәттә инде аны ачы сүз булырмы икән бу, төче сүз булырмы икән, ничек кенә дип әйтсәк тә инде ул көннәрнең бер көнне Илһам абый инде безнең арада бер тапкыр китәчәк. Менә инде ул киткәч, бәлки аны Тукайдан да зурларлар, бәлки Сәйдәштән дә югарырак күтәрерләр. Ансы инде, әлбәттә, ул безнең халык өчен хас нәрсә, ансы инде киткәч. Ләкин бүгенгесе көндә аңа булган игътибар бөтен халык исеменнән, бөтен милләт исеменнән, бөтен хөкүмәтебез исеменнән аңа булган ихтирам булсын иде, аның барлыгын бүген күрсеннәр иде һәм бүген белсеннәр иде дигән теләк белән бу җырны аның тәкъдиме буенча өйрәндек һәм сезгә бүген үзебезчә ишеттерергә тырыштык. Хәзер инде үзебезнең шулай ук яратып җырлаган, безнең Илһам абыйның җырлары шушы булса, безнең инде әзрәк кенә теге безнең җырлар бит бик гади, теге Мөслим малаеныкы сымак кына инде безнең җырлар. Хәзер инде әгәр дә мөмкин булса, сезгә үзебезнең иң яраткан җырымны бергәләп җырласак иде. Башта чишенеп куяк. Хәтерегездәме, узган елда, узган елда түгел, беренче елда ук, без сәхнәгә чыккан елны ук, миңа бер Актаныш егете бәйләнгән иде. Нишләп костюм киеп чыкмыйсыз дип, аннан инде егетләр кирәкми диделәр. Аннан соң инде ике елдан соң без шулай да бу костюмны киергә булдык. Ләкин бик күп критик сүзләр ишетелде шул костюм турында. Яшьрәк кызлар, яшьрәк әниләр әйттеләр инде, кимә, бу костюмны сиңа килешми, үз костюмың бар, син сәхнә костюмында чык, диделәр, монысын да тыңладым. Инде әлбәттә әбиләр, инде олырак яшьтәге апалар, Ат, улым, булдырдың, менә бер тапкыр кешечә киенеп чыктың, дип тә әйттеләр. Һәркемнең үз фикере, үз карашы инде. Менә шушы әйткән, әле сезгә әйткән теләкләремне Илдан фирмасына җиткергәч, миңа шушындыйрак кыяфәттәге бер әйбер тегеп бирделәр. Мин әйтәм, барысын да ярасын. Әбиләргә дә, бәбиләргә дә менә шундыйрак кыяфәттәге әйбер килеп чыкты. Бәлки ничек килеп чыккандыр, анысын сез дә генә. Ярый. Якыннан карарга теләге булган кешеләргә якыннан күрсәтәм. Беренчедән, бер, бер, Өстәләр, өстәләр. Ярый, бик кыю кеше булдыгыз. Инде монда төшкәч, инде бер сезгә бер теләк. Исемегезне сорыйм да, сезнең исемегез ничек? Илтияр, сезнеке? Гөлнара, сезнеке? Зөбәрҗәт, бик матур исем икән Зөбәрҗәт. Менә Сезнең нигезне тикшереп карасым килә. Нигезне дигәч тә син Никахлашанда инде. Дөресме? Ярый, син син аңлаганча алайса булса. Сезнең тавышны тикшереп карасым килә. Әгәр дә бик тә матур итеп кычкыра алсагыз, минем сезгә артып калдым, зинһар ачуланмагыз, җәл. Шуңа күрә дөрес аңлагыз. Бик тә матур итеп кычкырып бирсәгез, жарып бөтен һавага, мин сезгә бер кечкенә генә приз бирәм. Әлбәттә, мин приз зур түгел, кечкенә генә. Беренчесеннән башлыйм, Илсөяр. Бер мат итеп кычкырсагыз. Һай дим. Мужикка кычкырасың, кычкырып, ягылса. Музыкасы гына. Эй! Монда рәхмәт. Сез Гөлнара. Ул бәхетсез ир бала тумаган, ярый, әйбәт кычкырасың. Менә болай сезнең тотып карау осталыгы бик әйбәт инде. Бер кычкырып та күрсәтсәң, Берегезне генә алам сайлап, кайсыгызның кычкырышын шунда алам. Нәрсә икән әйтмим. Һай! Ай, үтердең. Ярый алса. Болай булгач, өчегез дә бер тигез кычкыргансыз, мин шундарак басып, сезгә хәзер бер җыр башкарырмын. Хәзер өчебез бергә Урсал тавын җырлыйбыз, яме. Чөнки миңа теге һей дигән җырны бит кычкырмаска куштылар хәзер. Әйе. Кычкырмады. Чынында ул җыр әлбәттә алай дип язылмаган иде. Аны аны кемдер кем кем котырткандыр, белмим, үзенчә кычкырып җибәргән дим, мин белмим ничек кычкырган. Шулай кереп китте инде кычкырып. Шуңа күрә минчә бит сез кычкырасыз, яме. Син борчылмасаң да була, яме, борчылмасаң. Әле белмим, әле хәзер мондый тавыш булгач, кияүгә чыккач тавышың ничегрәк булыр. Әле Гөлсинә апагызның беренче өйләнешкән еллары тавышы бөтенләй юк иде. Менә, менә ишетәсең хәзер. Ишетәм. Егетләр, мин таптым, әйдәгез. Ярlarına kayıpta yılına, Yersinden dünyalar. Fırsat alıp sırtıman, Eller şunanımlanan. Uydavaylar küpezeyler, Sularında yüzalım. Fırsat kalkar yalan, Bana minnet yüzalım. Uydavaylar küpezeyler, Sularında yüzalım. Fırsat kalkar yalan, Bana minnet yüzalım. Yaşlı yaşlılar gülürse, Yankılar alışılan. Usta dolar kara vurman, Tersten çıkarma Müslüman. Mütevaylar kütedeyler, Sularında yıkalım. Usta dolar karlar yağar, Bana indet zalim. Mütevaylar kütedeyler, Sularında yıkalım. Gözler kilde gözler sürülür, Sağında sayılar. Usta dolu sarı saran, Eller şuna kaydıran. Mütevaylar kütezeyler, Sularında yüzalım. Usta dolu parlar yağar, Allah'ın güzelliği. Mütevaylar kütezeyler, Sularında yüzalım. Usta dolu parlar yağar, Allah'ın güzelliği. Usta dolu parlar yağar, Allah'ın güzelliği. Allah'ın güzelliği. Allah'ın güzelliği. Беренче белән әби. Нурахмат әби, Батырдан. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Эй. Бу бигрәк матур чыккан, бер дә үземә охшамаган. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Менә инде я, бик зур истәлек була бу безгә. Ярый, дуслар. Менә инде әле сез борчылмагыз, әле әби яшенә җиткәч, әллә нинди тавышларга чыгарга. Заман авыр. Әле Сабиров сөйләп йөри бит бер көлке мәзәк. Заманнар авыр, кызлар ябык. Дус иш кирәк дөнья көтәргә дип. Менә әле заманнар авыр, кычкырасыз көннәрегез алда, әнә бит ачылган. Матур кычкырасың әби, чын күңелдән әйтәм, бабайга сәламәт, зур рәхмәт. Әйбәт кычкыра. Егетләргә дә охшады. Инде әгәр дә хәзер сез, без сезнең өчен менә өч егет чыгып басты, сезгә бу юлы өч баян белән чиста татар гармуннары белән генә кайсы бер җырларыбызны ишеттербез дигән фикер белән чыккан идек, дуслар. Бераз колакларыгыз ял итсен дип, хәзер сезнең игътибарыгызга бераз җырлаган җырларның берсен тапшырыйк. Минем тарафтан бу җыр беренче тапкыр башкарыла. Эх! Гармуннар уйный белсәм дигән. Эх, гармуннар уйный белсәм, Моңлы көй сузар идем, Моңсызларга моң биреп, Бер җырлап узар идем. Моңсызларга бер моң биреп, Бер җырлап узар идем. Эх, гармуннар уйный белсәм, Телләрне басар идем, Яшь чакларны искә алып, Һич уен ясар идем. Яшь чакларны искә алып, Һич уен ясар идем. Эх, гармуннар уйный белсәм, Урам әйләнер идем, Биючеләрнең табанын Уттай кыздырыр идем. Биючеләрнең табанын Уттай кыздырыр идем. Сезгә дә әйтимме? Юк, әйтмим, оялам. Син уйнаган әйбер түгел ул. Әйтәм алайса. Тәнәфес. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сезнең каршыгызда үзенең җырлары, моңнары һәм сагышлары белән имин һәм исән Фәтхетдинова Ләйсән! Ләйсән Фәтхетдинова! Рәхмәт. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Әле генә сез Фирзәр Мортазинның Гүзәл Галиева сүзләренә язылган өр-яңа җырын ишеттегез. Гомумән, без бу көлүебездә күп күбрәк яңа җырлар алып килдек. Сезнең игътибарыгызга тагын да бер өр-яңа җыр, Ганс Сайфуллин музыкасы, Земфира Муллагалиева сүзләре, Истәлеккә бер җыр. Сезнең игътибарыгызга үзебезнең театрыбызның композиторы, музыканты, җырчыбыз Илдус Низамовның Әкълимә Галимова сүзләренә язылган җыры Бәхет кошым. Минем ике кызымның да әнисе Ләйсән Фәтхетдинова. Ташлама, Салават, ташлама, әнкәйнең догаларын. Сәләм шаулап кире кайтсын, керсен сандугачлары. Уйнасыннар гармуннары. Авылым урамында җырламыйча, сүзләр сөйләп, мактанып торма монда. Менә, хөрмәтле дуслар, узган ел сезгә әйтеп киткән күлмәк минем өстемә кунды. Аллага шөкер, чуклары да бар. Чутларын да жәлләмәде. Үз, үзегез күреп торасыз, хөрмәтле дуслар, без монда өченче көн концерт куябыз инде. Һәм өченче көн Казан күгендә кояш балкый. Без сезгә кояш һәм җылы алып килдек, бу юлы ай гына алып килмәдек. Менә, хөрмәтле дуслар, бик күп кешеләр сораулар бирәләр. Кайларга китеп олактыгыз, нишләп йөрисез, дип, без әле Себерләрдә себерелеп кайткан идек. Без Себерләрдә себерелеп йөргән чакта әллә нинди гайбәтләр чыгаргансыз, хатыным тукмаган икән, аерылышканнар икән, дип. Инде әллә нинди хатыннар килә башлады җанга, мине ал әле, дип. Хөрмәтле дуслар, әле генә күреп киттегез, үземнең хатыным исән һәм ул әле дә минеке. Инде бик күп мужиклар да килә башлады хәзер, машина әлләшәсең икән, машина бир, дип. Барысын да әлләшеп кил бирдем инде, дуслар, мужиклар, бүтән минем янга килмәгез, ярыймы? Үземә дә шушы ай гына торып калды. Хәзер, хөрмәтле дуслар, мин сезгә өр-яңа җыр ирештерермен. Хәзерге заманда инде бик күп кешеләр җырлар яза. Хәзер ике завферманың берсе җыр яза. Һәрбер колхозның тимерчесе Көй чүкей. Безгә шуны инде җырларга туры килә. Шуңа күрә бу җырның исеме дә, хушы да, җисеме дә, арты да, хушы да җук. Исеме дә әйбәт кенә, гади генә, Аллаһы Әкбәр. Таптым миңа кызлар таптым, мин малай көттем. Шуның белән эш тә бетте, Аллаһы әкбәр. Шуның белән эш тә бетте, Аллаһы әкбәр. Уйныйбыз без, елмаябыз, кесәдә рәт бар. Таралабыз, концерт бетте, Аллаһу әкбәр. Таралабыз, концерт бетте, Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Салават үзе Аллага шөкер. Хуш исләргә тулы чәчәк атты шырлар, Өметләрем кебек ватакны. Онытмагансыңдыр, искә аласыңдыр, Сагынам шул мин чакны. Шылтыр чәчкәм диеп, иркәләп һәм сөеп, Йөрәгемнән урын алдың да. Ятларны яр иттең, еракларга киттең, Якынлыкка мине салдың да. Шылтыр чәчкәм диеп, иркәләп һәм сөеп, Йөрәгемнән урын алдың да. Ятларны яр иттең, еракларга киттең, Якынлыкка мине салдың да. Ялгышуым өчен кичер мине, кичер, Юк, кабат янама. Син онытма, дустым, мәхәббәттән өстен Язмышларын безнең карара. Яшьлек язын, тәүге сөю назын Кем сагыныр искә төшерми. Йөрәгемдә күптән сине гафу иткән. Зур рәхмәт, дуслар. Алайса, мәңге онытмаслык итеп, менә мондый бер морда. Менә мондый бер морда биреп җибәрәм. Сә, бик ерак киткәнсең бит, нишләп йөрисең? Ничек соң татарлар әйбәт яшиме анда? Сәлам сезгә һәммәгезгә дә Надымнан. Бик зур рәхмәт. Крайний север ди. Ай Алла. Син үзең барыр идең бит, ник киттең? Зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Әле монда Крайний Татарстаннан килеп җитеп булмый, Крайний Севердан килеп җиткәнсең. Бик зур рәхмәт сезгә. Крайний Север дигәннән, чыннан да менә Крайний Татарстан дип әйтәбез инде менә Әлки, Алексеевский, Аксубай җакларына әле дә барганым юк. Менә чиста мишәрләр күргәнем юк әле минем менә. Бер барасым бар инде. Чакыралар ди. Ерак барганым юк, менә апа кайткан адымнан сезгә бик зур рәхмәт. Инде моннан соң Аксубайга бармыйча калырга хәл юк хәзер. Чакырасыз, чакырсагыз була. Рәхмәт. Минем бик Әлки дусларым бар. Минем бер Әлки дустым Рәшит Самигуллин менә үзе ни тора. Әйтеп китим әле, бүген теккән костюмнарны, әлбәттә, менә сезгә нинди генә кыяфәтнесе юк монда. Бөтенесен дә текте безгә Илдар фирмасы һәм Чаллыдагы Товис дигән яңа фирма һәм Рәшит Самигуллинның Алсу дигән фирмасының тулысынча матди ярдәме белән. Әлки дигәннән искә төшеп китте. Бик Ай, ай, зирәксең, үткерсең, ә. Бик зур рәхмәт сезгә. Нәрсә дә калыр. Хөрмәт дуслар, инде әлбәттә, менә инде уртача темпта җырланган җыр бу иң якын дустым, җан дустым Фирдәл Мортазинның узган программада калган җыры. Динә Камалетдинова шигыренә язылган Ялгышу дигән җыры булды. Бу минем иң яраткан җырларымның берсе. Хәзер сезгә соңгы вакытта бик тә теләп һәм яратып башкарган җырларымның берсен ишеттерәм. Инде бу җыр, әйтик, интим, дип әйтсәк тә дөресрәк булыр. Сезгә әз генә җиңеләеп, уйланып, җырның сүзләренә игътибар итеп, беразга онытылып утырсагыз да, бик зыянга китмәс. Акрын гына башкарыла торган җыр, Рнат Гобәйдуллинның оптимистик рухта язылган җыры шулай ук. Әхмәт Гадел шигыренә Күңелеңә авыр алма дигән. Яр дип яр эзләүчеләр бар, Яр төрле булган диләр. Ярга җиттем дип тукталырга, Очканнар барын диләр. Күңелеңә аван алма, Тормыш түгел алсу алма. Күңелеңә аван алма, Бик зур рәхмәт, дуслар. Бик зур рәхмәт. Безнең узган программада бер җырыбыз бар иде, шул җыр аркасында дип уйлыйм идем, мине хәзер олысы да, кечесе дә, әбиләр дә, бәбиләр дә, инде хәзер шаярып өйдәге үземнең ике кыз да Салават абый дип эндәшәләр. Шуңа күрә бу җырның, әлбәттә, тәэсире дип уйлыйм. Шуңа күрә бу җырны төшереп калдырырга ашыкмадык. Башкортстан дустым, талантлы композитор Салават Низаметдинов дигән адашым бар, ул язган, үзенә үзе атап язган җыры, Салават абый диләр. Мин һаман да кебек, бер нәрсә дә үзгәрмәгән кебек. Кояш бата, һаман элекке. Таңнар ата, һаман элекке. Мин һаман да унсигездә кебек, йөрәк һаман шулай түземсез. Тик 18 яшьлек кызлар гына, абый, абый, Салават абый, Салават абый, диләр шундый күңелсез. Абый, абый, Салават абый, Салават абый, диләр шундый күңелсез. Эй Алла. Нәкъ 18 яшьлек егет кебек, мин гашыйкмын бөтен дөньяга. Йөз хыяллар белән йоклап китәм, мең хыяллар белән уянам. Мин һаман да 18-дә кебек, йөрәк һаман шулай түземсез. Тик 18 яшьлек кызлар гына, абый, абый, Салават абый, Салават абый, диләр шундый күңелсез. Абый, абый, Салават абый, Салават абый, диләр шундый күңелсез. Эй Алла. Урамнардан уйнап киткән бар, иптәш итеп бала чаганы. Акыл теше күптән чыккан инде, акыл ягы һаман чапалы. Һаман да 18-дә кебек, йөрәк һаман шулай түземсез. Тик 18 яшьлек кызлар гына, абый, абый, Салават абый, Салават абый, диләр шундый күңелсез. Абый, абый, Салават абый, Салават абый, диләр шундый күңелсез. Эй Алла. Мин һаман да 18-дә кебек, йөрәк һаман шулай түземсез. Тик 18 яшьлек кызлар гына, абый, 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 Салават абый, диләр шундый күңелсез. Абый, абый, Салават абый, Салават абый, диләр шундый күңелсез. Салават абый, диләр. Эй Алла. Ярый, җитәр, җитәр. Эй Алла. Зур рәхмәт, дуслар. Бик зур рәхмәт сезгә. Эй, эй. Эй. Эй, эй. Син калдыңмы? Син калдың. Менә күрәсеңме, 89 елда без синең белән икәү шушы мәһабәт бинада бергә икәү икебез генә чыгып башлаган хәтерләме? Бер баян һәм икебез чыгып башлаган идек. Ахыры шулай торып калабыз бугай. Ярый. Менә ярый, монысын аңлыйм инде. Монысы дәртле, шук, яшь. Тегесе кая китте соң? Тик теге ничек ди әле, ат азыгын тайга иярә диме? Сиңа булмады инде. Ярый, безгә концерттан соң булыр. Сиңа ничектер, синекен белмим, минеке точно. Ярый, чакырыйк, концерт бетмәгән бит әле, чакырыйк. Кая соң? Илдус, Илдус чыгар, чык, чык, әле ашын. Нәрсә? Монда эш тә нәрсә була икән. Менә шулай. Чыгып бетә ул. Биш бармагы озак тормый. Биш бармагы озак тормый ул. Тик, ярый, Альберт йокламадымы соң? Эй, Альфред, дәртле күркә, чык әле, әйдә, концертны халык көтә, әйдә. Эй. Бу туктап фәлән тормаган бит әле монда. Әнә, әнә. Әнә. А, булды инде. Ярар. Сәт туктарга кирәк. Тукаев кәләш беткәч унарга ярый дигән, син ярый. Эй Алла, бәхетеңә булсын, ярый, ашыкма. Менә без бит икебез торып калганбыз Шәфәгать белән. Нәкъ икебез торып калганбыз, сез ашыкмагыз, егетләр, әле концерт бетмәгән. Ярый, син, менә син, ярый, эшләр пешкән ди, менә Илдус белән Шәфәгать уфтана. Мин дә, әлбәттә, алар икесе генә уфтаналар дип уйламыйм, залда утырган Ярты залда утырган мужиклар да һәрберсе уфтанып утыралар дип уйлыйм. Утырмасы түгел бит инде. Үтә гомер, үләлмәдем дигән сымак инде бу. Ничек кенә әйтсәң дә, сезгә шушы әлеге, ничек әйтергә, бер җыр бар. Нәкъ уфтанма дип җырлана торган җыр. Безнең бу клипта бик кызык җырлар җырланды инде. Бары да теге оптимистик җырлар. Альфред башта чыгып җырлады Зарланма, зарланма дип. Хәзер мин җырлыйм Уфтанма, уфтанма, күңелеңә авыр алма. Бар да шундыйрак җырлар. Нишлисең, замана шулай таләп итәдер инде. Хәзер сезгә Уфтанма дигән бер җыр башкарабыз. Менә инде Әлфред белән Шәфәгать белән Илдусның хәлен аңлаган җегетләрнең хәленә кереп бу җырны башкарабыз. Бу җырның хуҗасы Башкортстанның Ярмәкәй районында яшәп иҗат итүче, культура бүлеге мөдире икән Рәис Хананов дигән җегет иҗат иткән. Уфтанма дигән. Бик зур рәхмәт, дуслар. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Менә безнең бер яңа җырыбыз бар. Мин бу җырны курыкмыйча яңа дип әйтә алам. Бу җырны менә әле җырлаган җырны да, менә хәзер башкарасын да Башкортстанда бик популяр җырчы бар, ул аның исеме Фәнис Ганиев. Борай җегете, бик талантлы, иң яраткан җырчыларның берсе Башкортстанда һәм дус егетем. Вә аның репертуарына бу ике җыр да булачак. Чөнки мин аны үз аңардан сорап алдым. Баш Татарстан, Башкортстан җырчылары фестивалендә очраштык та, шунда сорап алдым бу җырны. Хәзер яңа җыр башкарабыз. Бер кыш кечкенә генә аңлатма әйтеп китәсем килә. Бу җыр әзрәк кенә инде татар стиленнән читкәрәк дип язылган, чөнки бу бер кешегә багышланган. Бу кешене белмәгән кеше юктыр. Бу кешенең исеме Катерина Әбипатша. Екатерина Вторая дип йөрткәннәр инде әле. Әбипатшага багышланган. Белмим, бу Әбипатшаның татарга файдасы булды микән, булмады микән, мин ул чаклысын белмим. Ләкин Җырда әйткән сүзләрне үзегез тыңлап утырып, фикер йөртерсез. Аның менә тарихка кереп калган инде, татар халкының канына, күңеленә сеңеп калган Катаржан юлы дигән сүзләр. Менә тарих буенча ул ничектер Минзәлә, Башкортстаннан килеп Ярмәк якларыннан Минзәлә, Чистай, Белогорский, Шөгер якларыннан узган юлы бар икән, ул таш юллар әле дә саклана икән дигән әйтемнәр бар инде. Мин үз, әлбәттә, үземнең күргәнем юк. Менә аның чыгып киткән күперләре дә исән икән диләр. Менә шушы, күрәсең, шул күперләрне күреп язгандыр инде бу Рәис Ханнанов дигән җегет. Тыңлап карагыз. Бу җыр инде, әлбәттә, барыгызга да ошамаса да, керәшеннәргә булса да ошар дип башкарам. Катерина! Катерина! Бик зур рәхмәт. Әллә бөтен залда керәшеннәр инде. Бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле дуслар, менә инде сезгә әлбәттә ишеттермәгән җыр калмады. Сезгә ничек кенә дә ярап булмый. Чөнки ел, елдан ел яңа программа эшләсебез килә. Гел яңа җырлар, яңа стиль, яңа манера эзләсе килә сезнең өчен. Менә инде ниһаять бер әйбер уйлап таптык. Инде моңа Тиклем безнең бу әйберне эшләгәнебез юк иде. Хәзер сезгә үземнең 89 нчы елдан башлап сезнең белән бергә җырлап үткән җырларымның һәрберсеннән берәр куплет, тезмә, җырлап китәрбез. Бу, әлбәттә, урысча әйткәндә, инде Катеринадан соң урысча әйтсәк тә ярый, попурри дип атала. Тыңлап карагыз, 89 нчы елдан башлап узган елга тиклем килгән кайсыбер җырларыбызны кыскача гына исегә төшеп китәрбез. Рәхим итегез, сезнең өчен тезмәләр. Каен җиләгендә, Эх, җиләкле җәйләрдә Оныталмадым яме. Оялып иреннәреңне, Каен җиләгендә, Эх, җиләкле җәйләрдә Оныталмадым яме. Тыялып иреннәреңне, Каен җиләгендә, Тыялып иреннәреңне, Каен җиләгендә. Мин яратам сине, Татарстан, Алпаннары өчен яратам. Күк күкрәп, яшен яшьнәп яуган яңгырлары өчен яратам. Күк күкрәп, яшен яшьнәп яуган яңгырлары өчен яратам. Мин яратам сине, Татарстан, горур халкың өчен яратам. Җан өртеп торган әнкәм телен, татар теле өчен яратам. Җан өртеп торган әнкәм телен, татар теле өчен яратам. Мин яратам сине, Татарстан, Тукайлары өчен яратам. Тукайлары, Сәйдәшләре өчен, Җәлилләре өчен яратам. Тукайлары, Сәйдәшләре өчен, Җәлилләре өчен яратам. Татарстан, сине яратам. Хөрмәтле дуслар, казанлылар, безнең концертыбыз шуның белән тәмамланып килә. Ләкин шушы концертыбыз бөтенләй тәмамланганчы мин сезгә үземнең шушы артистларыбыз белән тагын бер кат таныштырып үтәргә телим. Бүгенге кичәдә сезнең күңелләрегезне ачарга теләп, елмая-елмая авызларын арытып бетерде җырчыбыз һәм музыкантыбыз Альфред Якшимбетов. Баянда уйнаган булып, хатын-кызларга, чибәр хатын-кызларга күз кысып торды Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, музыкантыбыз Шәфәгать Салихов. Бер үзе ике япон тактасын җегәрләп, сезгә матур итеп җылмаеп торды музыкант, җырчы һәм композитор Илдус Низамов. Биегән булып сезгә үзләренең зифа буй сыннарын күрсәтеп йөрделәр игезәк кызларыбыз Гөлнара һәм Гөлназ Яппаровалар. Биюләрне сәхнәгә куйды Фәридә Сафина. Өчесе дә Казан кызлары. Салаватка ничә тапкыр һәм кайлардан чәчәкләр биргәннәрен һәм ничә тапкыр үпкәннәрен санап торды җырчыбыз Ләйсән Фәтхетдинова. Үземнең келәмәчләрем белән сезнең күңелләрегезне ачырга тырыштым мин үзем, Булат Саляхов. Булмаган тавышларны булдырып, боргычлап торды Таһир Хәмзин. Бүгенге сәхнәдә Салават күперен ясап барыбызны да бизәп торды Светлана Зиннатуллина. Һәм шушы бөтен мин санап киткән сыйфатларга ия булган Татарстанда беренче оештырылган шәхси җыр театрының хуҗасы Салават.